Bismillahirrahmanirrahim. Mehriban ham muhabbat yesi bulgan Allah ismi bilen ihtibar kızga Başkurstan Tatarları Milli Medeniye Avtonomiyasının Balkış programmasının nöbetteki çıkarılışın takdim etemiz. Gaziz millet, bugün bizden köngüllerimiz şatlık, kuanışlar, yuvanışlar bilen tulu. Nihayet Başkurstan Cumhuriyetimiz Tuymazı tübeginde, Babay utarında bugün Jır beyremi. Jır, ul bizning halkımızның ғасырлар tüpkülünden kelgen ruhi baylığı. Ayı, Bulgarның şehirleri, avulları indi jir bilen tigizlense de, anın jırı, mıngı, tili bugün de şuluk derecede saklanıp kile. Demek Jır beyremi, Jır festivali, ul halkının tilin, medeniyetin, sanatın saklauның en güçlü alımıdır. Demek Tuymazı tübeginde bugün Jır beyremi, anın uyuşturuşular bu jirlerge bereket, şatlık, kuanışlar birüşler hakına bugün biz ya güzeli şükür etik, ya bir dünya tuturganşı, ya bir köngel tulganşı deyip dualar kılmaktayız. Şükür etu demek şu beyramni uyuşturuşlarının kadርን bilүү demektir. Karşınızda millet atabız. Bu bayramның ruhi yetakçisi de Fanir Galim sizning karşınızda. Menin de mınday motor bayramını bütün kişi kişirgen sımak. Min de kişirem, min de tere kişi, min de yürek var, menim de köngül var. Indi min şuşu bizning babay utarında kelülerine min nık şatmın. Çünkü şuşunday motor bayramını şuşunda uzdara alыбызга bizning menim tuğan avulum jerliginde uzdara aluga men indi nişeme qabatlarına yani şatmındır. Çünkü avulыбызның dаны orta, avulыбыз kişilerinin alarının көңілләре орта, яшәү кешене бирә торган бу әйбер бит инде. Ничәмә ерак-ераклардан киләләр бит. Киров өлкәләреннән, Татарстаннан, Башкортстанның әллә кай ерак, безнең бит Башкортстан, Татарстан кадәр ике бар. Менә шушы кадәр әллә кайлардан килеп, шушы фестивальдә катнаша килгән кешеләргә, улар ничек күңелең булмасын, ничек матур итеп шушыларга рәхмәт сүзеңне әйтмәслек булсын. Нык мең рәхмәтлемен. Жыр безнең балаларыбызга, оныкларыбызга әйтеп аңлата алмаган әйберне без жыр аша бирә алабыз. Үзебезнең ата-бабаларыбызның гореф-гадәтләрен без оныкларыбызга, балаларыбызга бирә алабыз шушы бәйрәм белән. Шулай булгач, бу бүтән халыкның бәйрәме дип әйтәсем килә. Татар халкының шушы олы бәйрәмен моны һич шиксез дәвам итәргә кирәк. Һәм матур уйлар белән, матур эшләр белән киләсе елларга да бергә Жил-шуға насип болсын еді деп айтасым келем. Газиз millet, biz бақытлы, biz бақтияр deyip bugün Jır beyramın Başkurstan Cumhuriyeti Tuymazı rayonu Tümenek avulunun babay utarından başlayız. Biz anı bek бақытлы, bek mыңlı, бақтияр, bulduklı halklar yaşayan Buray tübeginden başlayız.
Бүгін шондай зор байрам бара бит инде. Ерлайық әлі деп аталған байрам мында инде йыйылгандар төрле милләт вәкилләре, татарлар, көбенсә татар, башкорт коллективтарын күрәм, суваш коллективтары. Бұл инде бел Сара Башкортстанның 100 еллыгына багышланган. Әле тег арналагына шундый бик зур Сара Туймазы фест дигән зур фестиваль үтте. Бында инде халыктар дуслыгы, безнең Туймазы районында инде 60-тан ашу милләт яшәй. Шуларды дуслаштырып, бергә мәдәниятен, гореф-гадәтләрен тергезү киләһе елда бит инде безнең республикабызда, Өфе калаһында һәм Башкортстанның төрле районнарында 6-нчы халыкара фольклорда байрамы үтә бит инде. Шуга әзерлек сиктерендә ошондай саралар үтү бик файдалы дип уйлыйм. Чөнки һәрбер милләттең үзенең йырдары, моңы, музыка инструменттары, гореф-гадәтләре бар. Ошоларды югалтмаска, тергезергә һәм гелдә шуны халыкка күрһәтергә ине. Безнең Туймазы районында бик күп фольклор коллективтары һуңга арала асылды бит инде. Монда башкорт, татар коллективтары, суваш коллективтары, урыс мәдәнияте коллективтары бөтен милләткә безнең районда бер үк караш һәм мин теләйм инде халыктар бергә дус яшәһеннәр, үзләренең гореф-гадәтләрен, телләрен онытмаһындар, телләрен тергезһеннәр, үз телендә һөйләшһеннәр дип уңыштар бүтән әле. Безнең коллективыбыз Төмәнәк татар халык ансамбле һәм үзебезнең Төмәнәк авылының Төмәнәк исемен йөртә. Безнең коллектив инде 18-нче елны татар халыгын подтверждать итте, татар халык ансамбле исемен. Менә шулай егетләр һәм кызлар безнең шушы вокаль ансамблена теләп йөриләр. Кунаклар килгәннәр, охшашаулар элгәннәр. Кунаклар килгәннәр, охшашаулар элгәннәр. Самавырлар кайнап тора, сез киләсен белгәннәр. Самавырлар кайнап тора, сез киләсен белгәннәр. Самавырдагы шәйләрне баллап майлап эчәйек. Самавырдагы шәйләрне баллап майлап эчәйек. Җанга якын дуслар белән бергә гомер кичәйек. Җанга якын дуслар белән бергә гомер кичәйек. Сандугачлар килгән безгә, китәрләр микән безгә. Сандугачлар килгән безгә, китәрләр микән безгә. Сандугачлар күп сайрашып яшәрбез микән безгә. Сандугачлар күп сайрашып яшәрбез микән безгә. Менә бүгенге шырның безнең шырга шушы нәк хикмәт шырылыкты дип уйлыйм. Чөнки кеше үзенең артына борып карый башлады, шәҗәрәләрен өйрәнә башлады, үзенең тарихын барлый башлады, үзенең фольклорын, гореф-гадәтләренә кабат әйләнеп кайта башлады. Чынлап та безнең халык әгәр дә менә бүгенге бәйрәмне без карадык, халык үзенең кыйбласына кире кыйбласын барлап, кыйбласына кире кайта башлады. Менә бу нәрсәне күрсәтә, без инде күрдек, яңаша яшәп та карадык, яңаша бөтен берне барлап та карадык. Хикмәт нәрсәдә яңаша барлауның? Безнең бүгенге көндә яшьләребездә, күрәсез бит, яшьләребездә гражданский брак дигән әйберләр белән тора башладылар. Гомумән безнең татар милләтенә хас булмаган күренешләр безнең татар халкына килеп керде. Һәм ул бик нык чәчәк ата башлады. Шуның аркасында менә хәзер безнең татар милләтенең бөтен кыйблалары юкка чыга башлады. Халык үзе дә уйлана башлады, халык аңлый башлады. Бу булай булса, җүннегә илтми икән дигән. Чөнки әниләр, әтиләр мөрәҗәгать итә. Сеңлем, менә безнең балалар бит гражданский брак белән торып яталар икән. Без аны белмидек тә, нәрсә соң ул дип. Менә бүгенге күренеш ул. Менә Башкортстанда яшәгән татар халкының бертөкләп җыеп, менә шушы милләтнең кыйбласында булган, менә шушы хикмәтләрне бертөкләп җыеп, ел буе әзерләнеп, бер-берсе белән аралашып, 34 төркем арасында 14 төркемнең бүген килеп, бер-берсе белән очрашып, шушы хикмәтләрне күрсәтү, менә шушы аңлашуга безнең бер этәргеч булды. Менә бүген безнең монда кунак булып Васил Габдулгазов Шейх Разиевның
республикабызның, Татарстан Республикасының премьер-министр урынбасары, Конгрессның Милли шура рәисенең килүе дә нур өстенә нур булды. Чөнки аның ниятләре, фикерләре ул әйтеп китте безгә, киләчәктә тагы да зурайтабыз. Бүтән өлкәләрдән дә китертәбез. Татар халкының менә шушы хикмәти булган фольклор ансамбльләрен дип әйтте. Җитәкчелебез дә бу аңлап безгә юлны тагы да турырак күрсәтәләр икән. Бу инде тагын бер хикмәте булып чыгар дип уйлыйм. Һәм халыкның бүген җыелып бер-берсе белән аралашуы, бер-берсе белән туганлашуы, бер-берсе белән аңлап, кочаклашып алулары, берсе чыгыш ясаганда икенчесен аңа кушылып биеп китүләре, бу инде конкурс дип аталсак та, бәйге дип аталсак та, халыкның бердәмлеген, дуслыгын раслаучы бер дәлил булып торды. Аллаһ Тәгалә көнендә матур китерде. Һәм инде безнең халкыбызда менә ишендә кайнадылар бүген бәйрәмнең. Һәм менә аның бабай утаруында йомбак ясалуда бик матур бер фал, бер күренеш. Икенче ел менә шушында башлануга икенче ел шушында йомбаклыйбыз. Һәм икенче елда инде менә шуны кабат инанып китәбез. Чынлап та бу безнең урын, татар халкының милли бер үзенчәлекле урыны дип. Киләчәктә дә киңрәк даирәдә менә без инде кисәтүләр ясадык. Кем яздырып куеп чыгыш ясый, ул инде ясалма килеп чыга. Күңелдәгесен халык тамашачыга күңелгә җиткерерлек итеп үз теленнән, үз йөрәгеннән бирә белсә, менә бу инде хикмәте була. Шуңа күрә киләчәктә дә бу җырлык али фестивале зурайганнан зурайыр дип уйлыйм. Катнашучылар тагы да күбәер, аның катнашучылары күп. Анда сайлап алганга әзрәк безнең килергә тиеш була. Һәм инде берничә көннәргә сузылган шушы бәйге булып, матур бер күнеш белән татарларның аралашу бер мәйданчыгына әйләнер, төрле өлкәләрнеке дип уйлыйм. Россиянең төрле өлкәләреннән җыелып. Һәм аралашу мәйданчыгы шушы Төмәнәк булуына мин бик шат үземнең. Бик зур рәхмәт Башкортстанның Ак Калфак җитәкчесе Вафина Люция Ябир кызына, аның төпле, ныклы командасына, һәм инде менә аларны яктыртучы сезгә, мәгълүмат үзәкләренә, башкаларга, бүтән шараларга бик зур рәхмәт әйтәсем килә минем. Исән-имин булыйк, бергә яшик, бергә эшлик. Кушнаренко районы Иске Тукмаклы мәдәният йортының Ак Калфак вокаль фольклор ансамбле җитәкчесе Ирина Аюпова, "Эх, син яшьлек җыры", Фаил Алимов көе һәм сүзләре. Ясадыр атлар җигер кызлар йөрде кунакта. Ясадыр атлар җигер кызлар йөрде кунакта. Җирсендер тавышлары һаман шыңлый колакта. Җирсендер тавышлары һаман шыңлый колакта. Гармоны булды туйлар көзгесе, Кыңгыраулы Дарьян гармоны булды туйлар көзгесе. Ярсу атларны бизәде шиткән Казан сөлгесе. Ярсу атларны бизәде шиткән Казан сөлгесе. Кыңгыраулы Дарьян гармоны булды Тальян моңнарына биеп тырпырдап торды атлар. Ни уйлыйлар икән картлар, искә төшсә шул чаклар. Ни уйлыйлар икән картлар, искә төшсә шул чаклар. Уятларында җилдердек төшеп калмый шаннардан. Уятларында җилдердек төшеп калмый шаннардан. Син яшьлек тиле, яшьлек кайтмасын шул яңадан. Син яшьлек тиле, яшьлек кайтмасын шул яңадан. Кайтмасын шул яңадан. Фестивальнең максаты милләтне саклау, телне саклау, дәүләткә
гыйлемне, патриотик балалар үстерү, милли гаиләләрне саклау кебек эшләр алып бара. Максатыбыз шул. Бу фестиваль, менә үзегез күреп торасыз, халыкны дуслаштыра, җыя. Ел буена халык шушы фестивальгә киләм дип әзерләнде. Алар беренче турны үттеләр, күлмәкләр тектеләр. Билгеле күлмәкләр очсызлылар, но аларның күңелләре бит бай. Бүгенге көндә менә Архангель районының Заһит авылының ансамблен күрдегезме, ничек итеп печән чапканны күрсәтәләр, ничек иттереп бәби үстергәнне, исем кушканны, көтү укуганны күрсәтәләр. Яшьләр моның күбесен уже белми, оныттылар. Заһит авылында бу ныклап сакланып калган, аларның тирә-ягында башка милләтләр яши. Менә безнең башка ансамбльләр янында башка милләтләр генә түгел, безнең үзебезнең татарлар да күп. Алар, ничек дип әйтим инде, цивилизациягә әйләнгәннәр. Мине онытыбрак балалар, фольклорна. Бүгенге көндә фольклор безнең өчен бик кирәкле, гыйбрәтле әйбер, балалар киләчәк буын өчен. Әгәр дә без аларга шушыларны күрсәтмәсәк, без сөйләгәннән генә алар аны аңламыйлар. Менә җырлап, биеп, үзләре дә шунда катнашкач, алар аны аңлап калалар, үзләренең балаларына сөйлиләр, дусларына, туганнарына. Без моның белән күп нәрсәгә ирешә алырык. Әгәр дә безнең бөтен фестиваль ансамбльгә, бөтен фестивальләрендә чакырсак, 2-3 көн кирәк аларны карарга, тыңларга. Бөтен менә кемнәр миңа килеп дәшәләр, беренчедән рәхмәт әйтәләр, икенчедән зур уңышка ирешүебезне аңлаталар, өченчедән күп нәрсә аңладык диләр, дүртенчедән рәхмәт тагы булсын диләр. Уфа қаласы Совет районы Милли Аваз төркеме, Зермың төркеме неде катнаша, Җырлый бары дигән неде фестивальдә. Biz оештырганы күптән түгел генә, бер ярты ел безнең оешканга. Шуңа карамастан без күп кенә ниләр үттек уже, чаралар уздырдык, күп кенә җирләрдә булдык. Халык безне яхшы кабул итте, Аллага шөкер. Но бездә әле җитешеп бетмәй, ничек артистизм дигән нәрсә җитешеп бетмәй. Но без аны Алла бирсә, киләчәктә без нитербез. Шушы нигә ирешербез максатка, киләчәктә тагы да матуррак чыгыш ясарбыз сезгә. Гармончы булсын ярым, гармончылар буыннары, сайын мәхәббәт аны. Гармончының буыннары, сайын мәхәббәт аны. Суда, суда, суда изәләсеңме, мин сине күрми төзәлмәсен төзәләсеңме. Суда, суда, суда изәләсеңме, мин сине күрми төзәлмәсен төзәләсеңме. Гармончының гармонының кулында балдары бар. Гармончы дигән яны бар, сөеп туймас яры бар. Гармончы дигән яны бар, сөеп туймас яры бар. Суда, суда, суда изәләсеңме, мин сине күрми төзәлмәсен төзәләсеңме. Суда, суда, суда изәләсеңме, мин сине күрми төзәлмәсен төзәләсеңме. Утырмады зурымдыкка, гармончылар утырсын. Бөгелә сыгыла гармон уйный, ул ничек онытылсын. Бөгелә сыгыла гармон уйный, ул ничек онытылсын. Суда, суда, суда изәләсеңме, мин сине күрми төзәлмәсен төзәләсеңме. Суда, суда, суда изәләсеңме, мин сине күрми төзәлмәсен төзәләсеңме. Гармончының
düzelmesin düzelesinler. Suda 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 izelesinler. Misini kurbit düzelmesin düzelesinler. Suda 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 izelesinler. Misini kurbit düzelmesin. Siz düzelesinler. Başkırstan Cumhuriyetimiz Toymazı tübegi Babay utarından məxsus əzərlənən reportajımız indi uzağına yaxınlaşdı. Hörmətli televizor qarşılar, sizlərə tağı da şərəfiyyət, qədr, hörmət diləyimiz. Ayı, biz bəxtli, biz bəxtiyar, biz öz ilimizdə, öz yerimizdə, öz iyimizdə, öz köyümüz bilən ömür keçirəmiz. Hörmətli tamaşaçılar, bugünkü proqramımız şunun bilən tamam. İxtibarınız üçün zor rəhmət. İsan, iman bolayıq, tuğanlar.